Bu rayonda yaşaучыларның тырышлыгы һәм үткенлеге белән шәһәрнең опытный бистәсендәге әлеге мәчет 2 ел эчендә төзелә. Һәм ул ачылганнан соң мәчеткә йөрүчеләр аңа рәис итеп районның танылган актив җәмәгать эшлеклесе Җәмил Хәйрулловны сайдылар. Оста оештыручы, һәр кеше белән тиз уртак тел табучы Җәмил хезмәтенең беренче көннән үк киң катлам халык белән эшләүне үзенә максат итеп куя. Бу эшнең бер тармагы әлбәттә инде ярдәмгә мохтаҗларга, ялгыз картларга булышу. Шунсында әйтү урынлы булыр, бу ярдәм картлар көнендә генә түгел, ел дәвамында алып барыла. Мы помогаем детям войны, у нас праздник, во время 9-го праздника мая. То есть мы в течение года всегда помогаем, приглашаем уздоравливающих мәҗлисләрендә, то есть ифтар, то есть каждый киндә бездә. Мәчеттә эшне оештыруның икенче тармагы ул теләге булганнарга татар телен өйрәтү. Җәмилнең дусты һәм фикердәше мәчет имамы Абделкәрим хәзрәт татар теле укыту өчен махсус Стәрлетамак педагогия институтында курслар тәмамлый. Бүген бердә 2 еллык якшәмбе мәктәп эшли. Нинди генә возрастан килмәсеннәр, бала чага булсынмы, анда ылыглык булсыннармы, уртак гомерләр булсынмы, алар киләләр дә үзебезнең туган телебезне, үзебезнең татар телебезне өйрәтә барабыз. Әлбәттә инде без теге мәктәп программасын ала алмыйбыз, чөнки анда алар котлаулы. Без инде тегене сөйләп аңлашырлык булсын дип. Сүз дә юк. Нинди генә чараны оештырырга алсаң да, эш әлеге дә баягы акчага барып таша. Абделкәрим хәзрәт сүзләренә караганда, Аллага шөкер, акчага кытлык юк икән. Сүз дә чыкмады, ул эшкуарлар акчаларын чыгарып бирделәр. Әлхәмдүлилләh, күпме кирәк дип бирделәр, Аллага шөкер. Бүген өлкәннәр атналыгы кысаларында узучы бу чарага әлеге районда гомер итүчеләр генә түгел, авыллардан да бабайлар, әбиләр чакырылган. 8нче дистәне ваклаучы Фәһим абый Шынлы районыннан кадәр килгән. Безне чакыралар, без аларны чакырабыз. Аралашып яшәргә кирәк. Диндә безнең ислам динендә Мөхәммәд галәйһиссәлам әйткән бергә булыгыз, бердәм булыгыз. Шул вакытта сез көчле булырсыз дигән. Сезне кем дә җиңә алмас дип әйтеп калдырган безнең пәйгамбәребез. Әби бабайлар үзләре белән аныкларын да алып килгән. Сабыйларны ияртеп килүнең үзенә күрә бер хәйләсе дә бар икән. Аларга мәчетнең кайда икәнлеген, анда үз-үзеңне тотуның тәртибен балачактан ук өйрәтеп үстәргә кирәк диләр. Бүгенге аш мәҗлесенә килүчеләр үзара аралашып, илдәге хәлләр, дөньядагы вазiyat хакында сөйләшеп, яшьлек елларын искә төшереп тиз генә китәргә ашыкмадылар әле. Мондый очрашулар еш булмый шул. Сөйләшер сүзләр күп җыелган.